Ну, конечно же, очень позитивно, потому что вот мы за последние годы у нас в районе наблюдаем очень позитивную динамику. Очень много у нас восстанавливается ключей, очень много. Вот мы за год там десятки ключей новых восстанавливаем и благоустраиваем эти спонсоры. Вот, допустим, вот сегодняшнее мероприятие, да, это спонсор, у него отец родился в данной деревне, в Тарлао. И он для себя решил вот сделать такой прекрасный подарок для корней, откуда он сам вырос, и, конечно же, подарок отцу, который ему дал воспитание, дал жизнь, и он вот этим благодарен своей семье. Это очень позитивно, и мы, я говорю же, у нас мы наблюдаем хорошую динамику за последние годы. Кто-то спонсорским помощью пользуется, глава поселения находит выходцев из, данных, из своих деревень, из сельских поселений. И также за счет самообложения очень много ключей восстанавливается. Это очень хорошая динамика, я только позитивно отношусь к этому. Әссәламегаләйкем, кадерле авылдашлар, хөрмәтле килгән кунаклар. Сезне чын күңелдән Чишмә ачу бәйрәме белән тәбрик итәбез. Күрәсезме, күктә шатланып кояш көлә, болытлар агыла, үлән шыта. Ишетәсезме? Чылтыр-чылтыр чишмә ага. Акрын гына җил исә, күбәләкләр куыша, тургайлар җыр суза, кырларда иген шаулап үсә. Рәхәт мизгелләр, күңел тулы шатлык хисе, бәйрәм хисе. Әйдәгез әле, шушы бәйрәмебезне башлап җибәрер өчен сүзне авылыбыз имамы Мөдәррис хәзрәткә бирәбез. Рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وعلى تبعه إحسان إلى يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسول الله. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылучы, безләрне тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы, күңелләребезгә иң зиннәтле итеп нурлар бирүче, ислам нурлары, иман нурлары бирүче Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә хәмде сәнә мактауларыбыз, олылауларыбыз, шөкер аналарыбыз булса иде. Барча галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш, дөнья ахирәт бәхетләребезгә сәбәпче булган Аллаһының хак илчесе, сөйгән бәндәсе пәйгамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Аллаһның сәламнәре, рәхмәтләре булса иде аңарга. Инде бүген шушы Тарлау авылында зур бәйрәмнәр насыйп булды безгә. Зур гына бәйрәмнәр түгел, бигрәк тә истәлекле бәйрәмнәр, чишмә ачу бәйрәмнәре. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин, шушы бәйрәмнәргә җыелган хөрмәтле җитәкчеләребез, хөрмәтле кунакларыбыз, хәзрәтләребез, абыстайларыбыз, барча кунакларыбыз, Аллаһының рәхмәтле сәламнәре белән сәламлисем килә. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи бәрәкәтүһү. Шушы җыелуларыбыз хәерләрдән булса иде. Инде шушы чишмәләребезне Коръән укып ачып җибәрбез, иншаллаһ. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдина сиратал мустакыйм. Сиратал ләзина ән'амта галәйһим. Гайрил мәгъдуби галәйһи вәләд-даллин. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Аллаһ. الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Rabbim Allah, шушы вакытларда булган Коръәннәребезнең кимчелекләрен, хаталарын гафу иткән хәлдә киң рәхмәтләрең белән кабуллардан кыл. Ошбу укылган Коръәннәребезнең әҗер савапларын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның рухларына иреште. Атабыз Адәм алейхиссалам илә анабыз Хавадан алып хәзерге җир йөзләренә килеп киткән барча пәйгамбәрләребез, барча габидләр, заһидләребез, сахабәләребез, кызларыбыз, мәшәйхләребез кендеге белән сөннәт айларын рухларына иреште. Я Раббым Аллаһ. Я Раббым Аллаһ, шушы әҗер савапларны мәрхүмә әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз, апа-сеңлеләребез, абый-энеләребез, вафат булган хәләл җегетләребез, вафат булган кыз ир туганнарыбыз, вафат булган газиз әнкәемнең, вафат булган газиз әткәемнең рухларына ирештер. Рухлары шат кыл, гөнаһларын ярлыка, каберләрен нурлы итеп, хисапларын җиңел ит, ахыр урынына җәннәт бакчалары ит. Я Раббым Аллаһ. Бәндәчелек белән кылган гөнаһларыбызны, кимчелек хаталарын гафу кылып, кылган изге гамәлләрен, гыйбадәтләрен кабуллардан кылып, әҗер савапларын арттыр. Я Раббым Аллаһ. Һәммәләребезне бәла-казалардан, афәтләрдән имин кылып, семьяларыбызга тазалык, тынычлык, тигезлек, хәерле гомерләр бир. Һәммәләребезнең, һәркайсыларыбызның араларыбызга тигез мәхәббәт бир. Я Раббым Аллаһ. Я Раббым Аллаһ, шушы дөньяларда белеп кылган, белми кылган, яшерен төннәрен көндезен кылган гөнаһларыбыз күп. Я Раббым, үзең гафулардан кылучы, гафу кылсаң иде, Я Раббым. Җаннарыбызга тынычлык, башларыбызга зирәк зиһен, үткер фикер, камил акыл, йомшак фигыль тулы иман бирсәң иде. Гамәл-гыйбадәттә булып, калган гомерләрне хак юлларда, ислам юлларында булып, үзеңнең биргән фарыз гамәлләрне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенә үтәргә насыйп кыл безләргә, я Раббым. Я Раббым, шушы изге гамәлләрне үтәргә безгә хәерле сәгатьтә сәламәтлек, җан тынычлыгы, иман байлыгы бир, я Раббым. Тәүфиксызлыкта йөргән бәндәләргә тәүфик-һидаятләреңне биреп, һәммәләребезгә хәерле бәрәкәтле гомерләр биреп, хәләл ризыкларың белән ризыкландырып, я Раббым, үзеңнең каршыңа барганда иманлы бәндәләр булып барырга насыйп кыл. Я Раббым Аллаһ, ил-көннәребезгә тынычлыклар биреп, сугыш афәтләреннән, хәвеф-хәтәрләрдән, су басулардан, хәләл ризыклардан ризыкланырга насыйп кыл, я Раббым Аллаһ. Я Раббым Аллаһ, инде шушы чишмәләребезгә көчләрен керткән, я Раббым, инде иң көчлесе Шәрәфетдин улы Фәнис абыйга да бик зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын, я Раббым, шушы изгелекләре ахирәт дөньясында кыямәт көненә хәтле изгелек булып торса иде, я Раббым. Инде аны аерып кына әйтү түгел, җирлек башлыгыбыз да Нәҗип улы Айдарга да бик зур рәхмәт һәм дә үзебезнең халыкларыбызга бик зур рәхмәт шушында көне-төне эшләгән халыкларыбызга. Я Раббым, инде чишмәләр генә түгел, зиратларыбызда да пөхтә чиста итеп тоткан халыкларыбыз, бөтенесе халык эше, я Раббым. Инде аларның да шушы ахирәт дөньясында кыямәткә хәтле изгелекләр булып ятсын иде, я Раббым, сәдакалардан кылсаң иде, я Раббым Аллаһ. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина газабаннар би рәхмәтик я архамир рахимин. Көн авылдашлар, Сергей Дмитриевич, Римма Атласовна, килгән кунаклар. Менә бу безнең бүген авылда истә калырлык көн, чишмә ачу көне. Безгә бу чишмәне ясауда бик зур рәхмәт әйтәсе килә Фәнис Шәрәфетдиновичка. Бик зур рәхмәт. Шулай ук безнең авылдашларга бөтенесе чыктылар, булыштылар, бергә бергә эшләдек. Бик зур рәхмәт. Шулай ук безнең авылда балалар мәйданчыгы да ясалып куелды. Шулай ук рәхмәт бик зур. Шулай ук безнең бүген инде елдагыча үткәрелә торган авыл көне дә үткәрелә. Алга таба да авылдашлар бергә берек, бергә шушы җирлектә дус булып, тату булып Бер-беребезне поддержать итеп, бердәм булып яшик. Рәхмәт. Татарстан Республикасының Дәүләт Советы Рәисе урынбасары, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Республикасының Журналистлар союзы рәисе Римма Атлас кызы Ранник. Мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле Сергей Дмитриевич, хөрмәтле Тарлы авылы халкы, ихлас күңелдән сезне бүгенге бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Һәм Дәүләт Советы депутатлары исеменнән безнең рәисебез Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин исеменнән кайнар сәламнәр тапшырасым килә. Инде сезгә мәгълүмдер, безнең бу бишенче чакырылыш Дәүләт Советы эшен тәмамлый. Соңгы утырыш узды менә берничә көн элек, һәм без яңа сайлауларга әзерләнә башладык. Һәм инде алар уңышлы узыр дип өметләнәбез. Без сезнең белән барыбыз шатланып, горурланып Татарстан Республикасында яшибез. Республикабызның күреп торасыз барыгыз, нинди алдынгы позицияләрдә булганын. Башка регионнардан бик аерылып тора ул Россия Федерациясендә, чынлап та, җитәкчеләребез дә менә дигән, уңдык, уңабыз гел. Халкыбыз да бик тырыш. Шул Кукмара халкын инде аеруча гел аерып әйтәбез, бөтен республика белә Кукмара халкының тырышлыгын. Район үзәкләре бик матурлана, Казаныбыз матурлана, авылларыбыз да һич тә менә бер дә артта калмый. Без инде Кукмарага бик еш килеп йөрим мин, чөнки Кукмара депутаты, Балтач белән Кукмара менә ике районның беркетелгән депутаты. Сезнең авыл аша да шактый гына еш узып китергә туры килә. Сөбханалла, авылыгыз бик матур, кечкенә булса да, кечкенә генә булса да, әле үсер, Алла бирсә. Чөнки андый үсеш өчен мөмкинлекләр әле хәзер дә бар, әле тагын да булыр. Безнең бит республикада инде 40-ка якын президент программаларын беләсез инде барысын да. Һәм әле алар гына да түгел, Россия Федерациясе Президенты Владимир Владимирович Путин указы белән илебездә илкүләм проектлар ашырыла башлады тормышка һәм анда күп кенә акчалар каралган. Ул барысы да инде алар менә халыкның тормышын яхшырту өчен, демографияне үстерер өчен, культурабыз, мәдәниятебезне, экономиканы, әлбәттә, социаль ярдәм күрсәтер өчен халыкка бик күп акчалар каралган һәм алар чынлап та барып җитер. Сезгә барыгызга зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә һәм безнең коллегаларыбыз, депутатлар исеменнән дә. Һәм инде бу чишмәгә килгәндә, әлбәттә, дәүләт акчасы белән, бюджетта җыелган акчалар белән генә барысын да яхшыртып та бетереп булмый, бөтенсен теге благоустройстволарын да җиткереп булмый инде җиренә җиткереп эшләп. Менә шундый актив кешеләр булса, менә Фәнис Шәрәфетдинович кебек, сезгә мең рәхмәтләр. Шул хәтле зур, изге эшләр башкаргансыз. Менә шушы тырышлыгыгыз, шушы Матур эшләрегез үзегезгә җиделәтә кайтсын, Алланың ярдәме белән яшәргә язсын. Һәм сезгә барыгызга да исәнлек-саулык, матур тормышлар тормышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Шатланып килдем. Сезгә дә бик зур рәхмәт шушындый матур сүзләрегез өчен. Дмитриев Сергей Дмитриевичка сүз бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, килгән кунаклар, Рим Атласына. Чынлап та бүген Тарлау авылы өчен бик зур бәйрәм, чөнки инде мондый күркәм чишмә ачыла. Менә бу чишмә ачулар ахыргы елларда бик матур традиция булып килә. Район күләм инде күп кенә авылларда әйтергә кирәк, унлаган чишмә ачыла ел саен. Менә иганәчеләр көче белән, үзара салым белән, я инде башка төрле чыганаклар белән чишмәләр бик каты торгызыла. Бу инде бик зур савап дип саныйм мин. Чөнки менә моннан күпме кешеләр су алачак, аның белән игелекләнәчәк. Инде аның шушы иганәчеләргә дә ул меңе белән үзенә дә рәхмәт, рәхмәте белән әйләнеп кайтачак дип әйтәсе килә. Ә инде республика күләме алганда, безнең республикада 40-тан артык программа эшләп килә, президент программасы. Шул программаларга инде менә өстәп үзара салым белән авыллар, дөресен әйткәндә, ахыргы елларда бик каты ясала, торгызыла. Ә сезнең авыл, авыл инде ул Тарлау авылы, ул бигрәк тә генә, чөнки сезнең монда бик тырыш, булдыклы, бердәм халык яши. Сезнең шушы авылда Бөтен халык тагын бердәм булганлыктан, ул менә үзегез күрәсез, яхшыра, матурлана, ясала. Мин инде үзем белгәнегезчә бу җирлектә, шушы хуҗалыкта 8 ел хезмәт куйдым сезнең белән бергәлектә. Ул вакытта тагын шушындагы халык ул бик үзен бик якты чырайлы һәм бик тырыш итеп минем менә үземнең исемдә калды. Инде ул вакытта бик җиңел вакытлар түгел иде, авыл хуҗалыгы предприятиесе бик авыр хәлдә иде. Менә шул вакыттан безнең бүгенге иганәче Фәнис Шәрәфетдинович ул бөтен кешенең дә ул вакытта хуҗалыкка күпме кешенең дә ярдәме тисә, бер дә артык булмый иде. Аның дагын ярдәме тиде. Шул вакытта без аның белән бик элемтәдә аралаша идек. Шушы мин үзем, минем әтием Тарлауныкы, минем әтием Тарлауныкы дип без аның белән күрешкән саен миңа шул сүзне әйтә ул. Менә мин дә безнең туган ягыбыз ул дип. Менә вакыты килеп җиткән, үзеннән бик саллы өлеш кертеп, шушындый бик матур, яхшы, сыйфатлы бина салып куйган. Инде аңа бик зур рәхмәт, әле аның планнары зурдан, киртә белән әйләндереп алам ди. Менә бу бит инде 100 елларга хезмәт итә. Карагыз, бу тимердән эшләнгән, бөтенесе яхшы итеп эшләнгән. Монда теге әйдә ярарга бер нәрсә дә эшләнмәгән, менә карап чыктым. Әле аның суының да сыйфаты бик яхшы иде, менә язып элеп куерлар, нинди нинди матдәләр бар анда. Менә әле ахыргы вакытта бүгенге көндә иң яхшы сыйфатлы бу территориядәге чишмә менә безнең район буенча ул Туембашта. Бәлки шушындый ук составтадыр ул, менә тикшереп язып куерсыз. Бәлки, бәлки яхшырактадыр. Ну, Туембашлар безнекеннән яхшы була алмый диләр, шуңа күрә кая барсаң да, инде бәлки чынлап та бу яхшырак тагындыр. Нәрсә әйтәсем килә, барыгызга да бик зур рәхмәт. Бу инде бердәм булганда гына мондый зур эшләрне эшләп була. Киләчәктә дә шушылай бердәм булыгыз, авыл җирлекләре үссен, авыл җирлекләре матурайсын. Инде киләчәктә дә барыгызга саулык, сәламәтлек телим. Менә шушы суларны эчеп, аннан шифалык кына алып яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Ә хәзер рөхсәт итегез шушы чишмәне төзекләндерүдә үзләреннән зур өлеш керткән шушы авылдашларны бүләкләп үтәргә. Мингазов Фәнис Шарафетдиновичка. Кукмара табасыннан башка булмый. Мингазов Харис Газиз улына. Харис абыйны бирегә чакырабыз. Фатыйхов Шамил Хәмит улына. Бу инде грамотлар безнең барсы да шушы район башлыгыннан бирелгән грамотлар. Әйдәгез әле тагын бер кат шушы иптәшләргә матур иттереп кул чабыйк әле. Ибатуллин Илфат Илсур улына. Молодцы, рәхмәт барыгызга. Рәхмәт сезгә, шушындый зур бүләкләрегез өчен. Ә хәзер инде безнең сүзне бирәсебез килә. Шушы чишмәгә яңадан җан өргән һәм үзеннән бик күп өлеш керткән безнең Фәнис Шәрәфетдин улына рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле тарлаулылар, кадерле туганнар, кадерле кунаклар. Әз генә шушы эшнең ничек башлау тарихын бер-ике сүз белән әйтеп китәсе килә. Бер көнне шулай биштән соң эштә утырам. Харис бит инде ул минем однофамилец кына түгел, троюродный Брат та була инде. Шул була инде, Фәнис ди, без ди, сельсовет ни белән җитәкчесе белән килеп китсәк булырмы дим. Әйтәм, әйдә килегез. Килделәр. Бу көз көзе үткән көз, әйе. Килделәр дә, шунда кереп чәйләп утырганда, менә шундыйрак бер ни бар иде, уй бар иде. Авылда чишмәне төзекләндерергә кирәк иде. Авыл халкы белән сөйләштек. Шәрәфетдин исеме кушырга исәп бар иде. Мин озак уйлап тормадым, әйдә эшләп карыйк дидем инде. Шуннан менә язга чыккач, май аенда тотындык. Май аенда 9-8 майда беренче, по-моему, машина ком китерделәр Вятский Поляннан. Монда торадыр, и шуннан башланды инде. Менә бүгенге көнгә шушы хәлгә китердек инде. Нәрсә дип әйтәсе килә? Бу нәрсә, бу авыл белән безнең Минхаҗ бабайдан башлап, Төп авыл дип әйтик, әти ягыннан Минһаҗ бабайның улы Сәйфетдин булган, Сәйфетдиннең улы Шәрәфетдин булган. Менә әти 29 нчы елны шушы авылда туган, 22 нче февральдә 46 нчы елга хәтле шушы авылда фронт сугыш елларында бик күп эшләп, әтисе тимерче булган, үзе дә тимерче булган, колхозда нидә эшләп, 46 нчы елны ФЗОга китеп, Себер якларыннан, шуннан соң бөтен гомерен ил тормышына илне күтәрүдә тормыш куйган. Ул тыл батыры иде. Тыл батыры иде. Аның 77 нче елны Хезмәт даны ордены белән бүләкләнде ул әти. Уннап, аннан башка медальләре бар иде. 87 яшенә хәтле яшәде, Аллага шөкер. Әни белән алар 60 ел бергә тордылар. Әни Сәлимә Мичәнбаш авылыннан инде. Саба районыннан безне менә биш бала тәрбияләп, бишебез дә монда дисәк, апай кайта алмагандыр име. Шушы биш бала, 12 онык, менә бүгенге көндә 9 оныкчыгы бар. Шуңа күрә тырыштык, эшләдек. Әйтеп киткәнчә, үзебез генә түгел, монда иң беренче, конечно, сельсовет җитәкчесе Айдар Наҗиповичны, Харис бик тырышып йөрде инде. Камил абыйлар монда, минем список бар янда. Менә иң беренче, конечно, Файзуллин Айдар Наҗип улы, сельсовет җитәкчесе, Мингазов Харис Газиз улы. Эшне эшләү буенча, конечно, монда Васил күренми бугай, алыймы? Васил килмәдеме? Киләм дигән юк. Киләм дигән име. Уразай җегетләре Хакимов Васил, Файзуллин Фәнис, Сәгъдиев Назыйм бик күп өлеш керттеләр. Ядегәр авылы җегете Загиров Равил Мәүлит улының бик күп тырышлыгы булды. Равил дә күренми бугай, әйме? Шәмәрдән Түбән Шәмәрдән авылы Галиуллин Илнур, Тарлау авылы кешеләре Галиев Камил, Хазиева Разия, Гилмуллина Рамия. И шуннан соң үземнең коллегалар инде, бергә эшләгән алар Илнур Хамзин, бу бик эретеп ябыштыручы инде, Илгиз Рәхимуллин, Рашат Сафиуллин, Айнур Башаров, Азат Әхмәтшин, Илфир Рәхимуллин, Илдус Миннебаев һәм башкалар һәм башкалар. Бөтенегезгә дә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә шушы эшне башкарып чыгуда булышкан өчен. Әле әйтеп китте менә ни, Сергей Дмитриевич, э, киләсе елларга әзрәк э, бу тирәләр формалашып бетергәч, может быть, тырышып киләсе язга таба, может, койма белән дә әйләндереп алырга дигән исәп бар инде. Анысы беренчесе. Икенчедән, бу действительно бер Авылның матур җире булып калсын ие. Бу менә төшкәләп йөрдем бит инде почти көн саен карап, нитеп, я трассага барганда шунда кешеләр җыелып, кешеләр общаться итә торган, яшьләрчә әйткәндә тусовка урыны булып калсын, нинең авылның үзенчә бер майданы булып калсын иде дип әйтәсе килә. Моны сакларга кирәк инде, әзрәк ухаживать итәргә кирәк, ну, ансын гына булдырырсыз дип беләм. Бик зур рәхмәт. Мин бик шат, шушындый матур итеп бергә-бергә шундый эш эшләгән өчен. Бик зур рәхмәт бөтенегезгә дә. Бер кат бик зур рәхмәт һәм инде үзебезнең рәхмәт сүзләрен шушы авыл кызы Рүзия ханым сезгә үзенең шигъри юллары белән җиткезәчәк. Хөрмәтле авылдашлар, мин һәрвакыт үземнең авылым белән горурланып яшим, сөенеп кайтам һәм шушындый матур эшләргә бик куанам. И балачак, калдың бик еракта, Инеш буендагы тауларда. Горурланып яшим авылым белән, Ярый туганмын бит Тарлауда. Бу безнең авыл чишмәсе, Суы тәмле, сихәтле. Нинди матур чишмә булган, Күрегез бу хикмәтне. Күзнең явын алып тора читтә үскән чәчәкләр, Бу чишмәгә бик күпләр су алырга киләчәкләр. Чишмәнең суы тәмле, файдалы һәм сихәтле. Шундый матурлыкны тудырган безнең Фәнис әфәнде. Бу чишмә элек-электән авыл җанын саклады. Кыз-киленнәр су ташыды, күпләр керләр чайкады. Авылымда яшәүчеләр, сезгә дә бик зур рәхмәт. Авыл күрке чишмәбезне карап торасыз рәтләп. Хәзер менә авылыбызны зурлый Тарлау оныгың. Мәңгеләштерде исемен Шәрәфетдин абыйның. Киң күңелле кеше эше, йөрәге йә алтыннан. Зур эш башкарганың өчен рәхмәт авыл халкыннан. Үз эшегездә гел уң булсын, кешелекле икәнсез. Әби-бабай рухын саклап, чишмәне төзеткәнсез. Алтын куллы егет диләр сездәй шәп кешеләрне. Аллаһы Тәгалә зурлый. нәкъ Фәнис ишеләрне. Килер буын саклап тотар, кер чайкарлар улакта, Хан сарае кебек балкый, могҗиза бит, чынлап та. Һәм инде сүземне Илдар абый Юзиевның бик матур сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Көлгәндә дә, чишмә кебек челтерәп, чын татарча, тыйнак көлегез. Җанга дәва, сихәт, рәхәт биргән чишмәләрнең кадерен белик без. Бу чишмәнең кадерен белик без. Бик зур рәхмәт сезгә, Фәнис әфәнде. Үзегезгә дә инде зур рәхмәт шушындый матур шигырьләрегез өчен. Ә хәзер инде барлык авылдашлар исеменнән рәхмәт белдерү өчен сүзне Сәмиева Разыя апага бирәбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, әссәламәгаләйкүм, хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар. Шушы кичәне оештыручылар миңа шушы чишмәнең тарихы турында сөйләргә кушканнар иде. Дөресен генә әйткәндә, мин бу чишмәнең тарихын белмим. Мин әтидән сорый торган идем. Әт, бу чишмәнең исеме Бай чишмәсе иде элекке заманда. Әти, нишләп Бай чишмәсе дип кушканнар аңа? Э, дигәч инде әти әйтә торган иде, мин дүртенче елда туган, мин туганда бар иде инде бу чишмә. Э, мин аны ни өчен бай исеме куелганын да белмим, ул бик бай кеше булды микән, яки чишмәне эшлә исеме бай булды микән дип әйтә торган иде. Менә минем хәтеремдә үзебез яшь вакытта шушы чишмәдән файдаланган истәлекләрне генә әйтеп китәсем килә. Безнең яшьлегебез шушы чишмә буенда үтте. Мин үзем Тарлау кызы, хәзер монда тормасам да. Һәм элекке заманда безнең өйләргә су кермәгән иде. Һәр кеше шушы чишмәдән су ташый иде. Безнең авылда чишмәләр бар инде ул, моннан башка да менә Хәйрулла чишмәсе дигән чишмә бар. Ул Гиният абыйлар янында, Гиният абыйның бабасы исеме белән. Кәшиф чишмәсе бар иде, Гафур чишмәсе бар иде. Дөрес, ул чишмәләрдән файдаланганнардыр, ләкин менә безнең бу чишмә кер чайкау өчен бөтен авылга хезмәт күрсәтте. Ял көннәрендә шушында унар чиләк көянтә кер булыр иде. Чират алып кайтып китә торган идек. Аннан соң гына килә идек теге кеше кер чайкап бетергәч. Аннан соң менә әниләр инде бодай җуып, шушында киптерергә сала торганнар иде дә, безгә болгатып, кош-корттан карап торырга кушалар иде. Дөрес, без аңа кош-корт китертмәгәнбездер, ләкин уйнап үзебез ул бодайның бик күбесен чәчеп бетерә идек шушында балалар белән бергә. Аннан соң шушы чишмәне Гали чишмәсе дип йөртә башладылар. Чөнки Ядегәр авылыннан Гали абыйлар менә аларның өе күчеп төште монда. Һәм кышкы бураннарда инде, язгы бозлавыкларда Гали абый аны карап торды, шуңа күрә Гали чишмәсе дигән исем бирделәр. Менә безнең ислам динендә шундый бер сүз тезмәсе бар. Сәдакатун җәриюн дип әйткән. Нәрсә соң дигән сүз соң бу? Җәриюн ул агып килеп тора торган дигән сүз, агып торучы дигән сүз. Ә сәдаканы без һәммәбез дә беләбез инде нәрсә икәнен. Димәк, агып килеп торучы сәдака икән. Нәрсә соң бу? Кая ага соң бу сәдака? Менә шушыны әз генә әйтеп китәм. Безнең динебездә менә кеше үлгәннән соң аның үзенең гамәлләре ябыла. Аның авызыннан җаны чыкканнан соң аңа яхшылык та язылмый, яманлык та, гөнаһ та язылмый инде. Әлбәттә, яхшылык язылырга мөмкин, әгәр дә аның туганнары, аның якыннары аңа догада булса. Әгәр дә догада булмаса, бер әйбер дә язылмый. Ә менә бу сәдакатун җәриянең иясенә үлгәч тә сәдака язылып тора, язылып килеп тора. Кемнәр соң алар? Шушындый чишмәләрне, юлларны төзетүчеләр, мәчет, мәдрәсә төзетүчеләр, шулай ук гыйлем бирүче кешеләр. Менә шушы группага кергән кешеләргә үзләре үлгәннән соң да сәдака килеп тора икән. Менә безнең Фәнис әфәндегә дә шушы сәдаканы Аллаһ Тәгалә насыйп итсен иде. Бу дөньяда яшәгәндә аның гаиләсенә тынычлык, тигезлек, балалар, оныклар бәхете насыйп итсен сезгә, я Раббым. Шулай ук сезгә генә түгел, сезнең әти-әниләрегезгә, сезнең нәсел-нәсәбенең һәммәсенә, һәммәсенә дә шушы сәдака килеп торсын иде дип әйтәсе килә. Үзегез үлгәннән соң да. Без барыбыз да шунда барасы инде, матур сүз түгел ансы үлгәннән соң дип әйткән сүз. Ләкин бу дөньяда да яхшы итеп яшәгез, дәрәҗәгез артсын. Бик зур рәхмәт. Ә безнең авыл халкы инде шушыны эшләтүче кешене онытырга тиеш түгел инде. Без үзебезнең балаларыбызга да әйтергә тиешбез инде. Менә шундый кеше эшләтте бу чишмәне дип. Аннан соң исемен турында әйтеп китим. Ә менә безнең Ядегәрдә чишмә ачылды да аңа Сәвия исеме бирделәр. Хәзер моңа бик күп кеше канәгатьсезлек белдерде инде. Нишләп Сәвия исеме ул аны эшләтмәгән бит инде дип. Ләкин моны эшләтүче спонсор әйтте. Мин дие аны белеп эшләдем дип әйтә. Әгәр дә дие мин аңа ди Бокыр чишмәсе, я нәрсә чишмәсе дип исем биргән булсам, Бокыр бабай да кайтып аны карамас иде дип әйтә, башка кеше дә карамас иде. Ә Сәвия чишмәсе булгач, анда берәр нәрсә берәр нәрсә эшләсә, аның малайлары әлбәттә аны карый дип әйтә. Менә без дә сез шушы намек белән сезгә әйтәбез инде, шушы чишмәне күз алдында тотарсыз инде үзегез эшләткән, кадерен белергә кирәк безнең авылдашларга. Ә хәзер инде иң дулкынландыргыч вакытлар килеп җитте. Шушы инде безнең чишмәбезгә юлны ачыр өчен без чакырабыз бирегә Римма Атлас кызын һәм инде Сергей Дмитриевичны. Менә шулай итеп инде безнең чишмәбезгә юл ачылды. Тагын өстәп шуны әйтәсе килә, мөхтәрәм җәмәгать, без кешеләр кайвакытта шулай хыялланып, хисләнеп китеп, кайбер әйберләрне зурлый башлыйбыз да, аңа табына, аннан сорый башлыйбыз. Акчалар салып, йозаклар элә башлыйбыз. Бигрәк тә яшь парлар өйләнешкән чакта. Ә хәзер рөхсәт итик, менә шушы безнең инде кызларыбызны, егетләребезне шушы чишмәдән су алырга озатып калабыз. Барыбыз да алкышлар белән. Рәхим итегез, кызлар. Тау авылында шундый традиция керсә, бик күңелле булыр иде. Авылга килен килгәннән соң, шушы чишмәгә чишмә юлы күрсәтеп, шушы чишмәгә инде алар һәрвакытта да барып, үзләре чишмә сулары белән өйдә чәйләр куеп эчсәләр, шифалары бик әйбәт булыр иде. Яшьләребезне каршы алыйк. Аллага рәхим ит. Сусауларны басар өчен төшәм чишмә буена. Битләремне чылатамын салкын чишмә суына. Һай, чишмәнең, чишмәкәйнең сулары салкын икән. Ә йөрәкләр, йөрәкләр шул басылмас ялкын икән. Тау ташларның арасыннан ул үзенә юл таба. Тирә-якны ямьгә төреп, челтерәп чишмә ага. Һай, чишмәнең, чишмәкәйнең сулары салкын икән. Ә йөрәкләр, йөрәкләр шул басылмас ялкын икән. Чишмә суы җанга шифа, чишмә суы саф көмеш. Күп чибәрләр арасында бар бит ул безгә тиеш. Һай, чишмәнең, чишмәкәйнең сулары салкын икән. Ә йөрәкләр, йөрәкләр шул басылмас ялкын икән. Һай, чишмәнең, чишмәкәйнең сулары салкын икән. Ә йөрәкләр,